Элекеге базар вакытларын соңганнар узган атнада Метрей авылының Мирзанур паркына ярминкәгә килде. Райондашларыбыз хәләл көч белән җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясын, башка төр азык-төлекне дә бу көнне күпләп алды. Bu ярминкәнең төп максаты авылда җитештерелгән продукцияны халыкка җиткерү. Бусы булды бер. Икенчедән, халыкның бүген бит инде кысылып үйләренә ябышып яталар. Менә халыкны чыгару, аралаштыру. Бер күрешү үзе бер гомер. Бүген көндә тере күрешүләр җитми, аралашулар җитми. Шул максаттан рәхәтләндереп менә халык аралашсын, сөйләшсен, үзенең бөтен борчуын сөйләп ул шуннан җиңеллек ала менә. Кайнар чәйләр, пылаулар, коймаклар барсы да халык өчен. Мондый ярминкәләр кирәк. Ешрак булсын иде. Монда бәләкәй. Базарны чарга дигән кирәк. Менә шушында, конечно, йөрсәң бик матур, менә җире матур. Бүген иртән иртүк музыка башланды. Баштады, нинди музыка микән дип аптырап торган идем, яңадан исемә төште. Бик матур, бик күңелле, менә сатучылар да килгән. Бик рәхмәт барсына да. Район үзешчәннәре артистларының концертын, телегә оста райондашларыбызның чыгышларын да ярминкәдә катнашучылар яратып тамаша кылды. Ярминкә үзенә күрә аралашу, таныш, белеш, дус туганнарның очрашу урынына да үрелде. Үзебезнең авылыбызда, туган авылымда ярминкә булгачтан килергә уйладым. Бик әйбәт булды әле бу. Бүтән дусларны күрәм, танышларны. Рүзәлгә рәхмәт, иң олы рәхмәт буңа ул ихтирамына. Кешене бергә эшләгәннәр, бергә оештырганнар. Оештыручысы булгач, әйбәт булгач, икәвендәләр, иннар белән бергә эшлиләр. Менә яшьләр дә зрә күп килгән иде. Менә бу төшне бик матур дип җыштырып куйдылар. Тагы дәвам итәчәкләр Алла бирсә. Элекке белән хәзерне чагыштырганда, ничектер элек күңелрәк сымагы. Или без яшь булганга мол. Ансы да бардыр. Бәлки. Но базар булса, тагы күңелле. Очень доброжелательный народ, берут у нас все и сказали приезжать всегда. Мы рады. Спасибо большое. Организация очень хорошая. Спасибо. Халык җирей. Атна сайын эштирсәннәр. Халык җыелса, дөньялар тыныч булсын шулай. Шурада катнашучылар учакта пешкән коймак, кайнар пылау белән дә сыйланды. Халык өчен дип оештырылган ярминкә тере аралашу, күңел ачудан бигрәк җанга рәхәтлек, күңелле мизгелләр бүләк итте. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.